Республика озық-түлік продукциясы белән тулысынча тәкмин ителгән. Өстәмә шаушу куптару урынсыз дип Татарстан җитәкчелеге. Яшелчә, бөртеклек культура җитештерүчеләр, фермерлар бүген ничә хезмәт куя. Эфирдә таяны нокта тапшыруы, студиядә Алмаз Афият исәмсез. Хәйле кич, мөхтәрәм кунаклар, кагыйдәләр шул ук, килешмәсәгез кызыл төймәгә басасыз, килешсәгез зәңгәр төймәгә һәм ак нейтралитет билгесе. Шунда Рөстәм Миңханов инде Татарстанда продукция җитәрлек күләмдә борчылырга урын юк диде. Шул исәптән инде авыл хуҗалыгы министры да нәкъ менә шул сүзләрне әйтте. Ирек әфәнде, хәл нишегрәк бу инде? Дөрес инде, бүген язгы карашларын уңышлыгына алып барып чыгу хисабына әзерләнәбез. Шәшүлек мәйданнары узган елгы мәгдарда калыр дип планлаштырабыз. 2 миллион 700 гектар бөтен шәшүлек мәйданнары булырга тиеш безнең. Бәрәңге яшелчә мәйданнарын бераз арттыру күзәтелә, планлаштырыла. И бераз 20 мең гектарга безнең кормовой дип әйтегендә мөгезле өретерлеккә азык әзерләп торган мәйданнар артылу күзәтелә. Борчыларга урын юкмы? Бүгенге көндә bizim 1 гектарына 45 килограммдан артык минерал ашламалар тупланган. Бүртүклүк культуралар боюнча урлук менен 115%га өзүбүз тапмин этебиз. Бир некадар суроолор келип чыкты, мына бу соңгу ситуация менен чет элден кире турган урлуктар боюнча ушул хисаптан ук шекер чыгындары, кукуруз, семен кырлыклары, яшыл шарлыклары бул айбырга электе инде. Вазгыятка деп айтык, шуңа да карамастан биздин бүгүнкү секунда Россия көлөмүндө шыганаклар, урлук шыганаклары жетерлик. Биз бүгүнкү секунда күндөлүк рәвештө мына бу карор хужалыктын язы карашларын оңушлай иттирип алып чыгууга азырлыгын күзәтеп торабыз. Лигзар әфәнде, соннар чыга, инде менә шул ук берничә айга җитәрлек ихтиҗны канагатьләндерерлек бездә шул ук азык-төлек продукциясе шул ук республикада бар дип әйтәләр. Аңлатып китсәгез иде, шуннан да менә бүген киштәләр буш. Кибетләрдә һәм халык инде әлбәттә борчыла, халык нишләсен? Киштәләр буш, димәк, безгә әлеге продукция килеп җитмәскә мөмкин. Гомумән буламы икән ул, безне шандыралар дип әйтәләр. Менә бу саннар нәрсә турында әйтә һәм безнең бүген дөрестән дә продукция ни күләмдә әзерләнгән дип әйтик бүгенге көнгә. Әйтергә кирәк, бүгенге көндә менә сез әйткәнчә киштәләрдә кой вакытта буш дип әйтәсез бит, мин гомумән үзем күргән юк андый нәрсәне, әйбәт. Әйберне ул ажиотаж кешенең ничек дип әйтәм, паникага бирелеп, шул әйберләрне сатып алу нәтиҗәсендә туган бер мизгелек әйбер дип әйтәм мин аны. Әйбер. Чөнки уйларга кирәк, ул азык-төлек продукциясен үзеңнең гомереңә җитәрлек туплап булмый. Аны ярмаларын сатып алсаң да, башкасын әзерләсәң дә, алар бит бозыла, әйме? Без бу этапны үттек инде. Бу бер нәрсә кирәк, бер нинди мантыйкка сыймый торган күренеш дип әйтер идем мин аны. Беренчедән, икенчедән менә безнең әгәр дә саннарга кисәк. Әйе, слайдлар бар безнең махсус шулай тәкъдим итәбез тамашачыларга да әлегә. Саннарны менә аңлатып китсәк, шуннан да азык-төлек белән тәкъмин ителү күрсәткечләре бүген ни дәрәҗәдә? Менә 2030 ел дигән һәм нәрсәне аңлата бу менә бу шулык бертөкле культуралар, бәрәңге, шикәр. Менә безнең бит инде электән үк килә импортны алыштыру программасы дигән программа кабул ителгән. Әйе бит, Россия күләмендә импорттан, ягъни мәсәлән чит илдән куела торган товарлардан бәйсезлекне киметү максатында 2020 елның гыйнвар аенда Россия президенты указы нигезендә менә шушы азык-төлек куркынычсызлыгы доктринасы дигән доктрин кабул ителде. Менә бу күрсәткечләр нәрсә аңлата? Үзебездә кулланыла торган, гомумән алганда Россия буенча әйе бит, продукцияны күпме күләме үзебездә җитештерелгән булырга тиеш. Менә бу күрсәткечләр менә монда әйтелгән 2030 елга хәтле куелган. Әгәр дә менә икенче слайдны карасак, әйбәт, икенче слайдны игътибар итсәк, 30 ел бит әле ерак. Бүгенге көндә без гомумән дип алганда кайбер төр продуктлар буенча 100%-дан 100% артыкка тәэмин ителгән. Менә кызыл саннар гына әзерәк бар, әйбәт. Әле аларда ерак түгел. Мәсәлән, сөтне алсак, без анда 90% үзебездә җитештерелгән булырга тиеш сөтне, әйе бит. 6% кына калган. Бәрәңгене алсак, 95% шулай 6% кына калган. Әгәр дә инде яшелчә һәм теге шундый культураны алсак, 86% бу тоже инде якынлашып киләсе бу санга. Гомумән алганда мин әйтәр идем,
Мен ошо сандарга теги алда коюлган доктрина боюнча расланган көрсөткүчтөргө биз бүгүнкү күндө жакынлашып келебиз. Шуңа күрө мында коркурлук бир нече себепте көрмөйм. Эйе, бар. Кайсы бир тармактар боюнча, кайсы бир юнөлүштөр боюнча, шулук ырлыкчылык боюнча, шулук мәсәлән, жилек жимиш боюнча, биз аны гомумен биздин климатик шартлар шундай Россияда, биз аны толушунча 100% тешкил ите алмыйбыз. Шуңа күрә бу позицияләр боюнча безгә әле алга таба бераз эшләргә кирәк. Хәм инде хәзер үк тикшерү эшләре башланды, карыйлар, йөриләр, хәлне, вазгыятьне тикшерәләр. Шул исәптән Татарстан президенты теплицаларга да инде юл тотты. Данил әфәнде, менә шуннан да ел дәвамында без бит үзебезне шулай ук тәэмин итә алабыз. Җәй булсын мы, кыш булсын мы, башка ел фасыллары мы? Менә сез үзегезнең мисалыгызда аңлатып китсәгез иде, күпме күләмдә җитештерә, кемнәр өчен һәм шулай ук койларга инде китә ул продукция дип әйтик. Бүгенге көндә без 43 мең тонна яшелчә продукция җитештерәбез. Ел аренасында инде ул. Европада булган бүтән ассортимент бүгенге көндә бездә бар. Кыяр, помидор, татлы борыч, баклажан, зеленый культуралар инде һәм җиләк культуралар белән шөгыльләнәбез. Кура җиләге, бакча җиләге, голубика менә шөгыльләнә башлады бүгенге көндә. Мөмкинчелек бар безнең 45 мең тонна җиткергә продукцияны. Бу күпме кешене һәм күпме вакытка дип әйтик инде, аңлатып китсәк әле гади тел белән. Без менә бүгенге көндә әгәр дә инде шыгымны карасак, җылы белән, электроэнергия белән тулысынча без үзебезне тәэмин итәбез. Тулысынча. Аннан келіп енді ашламаларыны біз қолданабыз өзіміздің Ресей производство ашламалары толысынша. Бой ашламасы Лермонтов, Уралхим, шулардан біз заводлардан толысынша алабыз. Міне бүгінгі күнде біздің енді бір ел ғажетерлік ашламаларымыз бар. Аннан ұрлықларға келгенде ұрлықлар біздің көбісі Европадан келген. Әмелекен біз бүгінгі күнде 25-ші елға хәлі ұрлықлар білен өзімізді хәзерләп куя. Менә дә запас бар, әйе, запас. Әйе, запас бар, запас бар. Безнең мөмкинчелек. Әйе, мөмкинчелек бар 45 мең тонна хәл җиткезергә. Безнең Казанны, безнең республиканы түгел. Без инде без тинешле без менә үзе безнең мондагы башта заявкалар белән. Аннан инде артып калганы әлбәттә китә безнең Сибиргә дә, дөньякка да һәм башка шәһәрләргә дә. Ә ни өчен халык борчыла, халык курка? Рамил әфәнде, бу беренче тапкыр гына булган хәл түгел бит инде, шул ук ковид белән бәйле вакыйгаларда да. Инде халык агылган иде, шул ук кара бодай булсынмы, он хәзер ибәрәк тә шикәргә сорау артты. Менә запаслар бар дип әйтү дә ничтә кешеләрне тынычландырмый кебек. Ни өчен шулай икән бу? Ни өчен үзенең авыл хуҗалыгына ышанмыйлар дигән сүз бу? Бу ышанмаудан түгел инде, һәр кемнең безнең халыкның менталитеты шундый бит инде. Менә әз генә сүз йөри башласа, бу бетәр бу, җитмәс бу дим инде. Менә күрсәтәләр бит инде, үзебезнең дә барып төшергәнебез бар, складтарда пока запаслар бар, алар кибетләргә килеп җитә алмый дип аңлаталар инде. Шуңа күрә без узган тапшыруда да әйтеп киттек ул турыда, бернинди теге хаус ажиотаж тудырмаска дип инде. Менә быел ирек әйтеп китте, язгы кырышларына әзерлекләр башланды бит инде. Быел менә бик күп кирәк булачак инде безнең запаслар бетте, ирек белеп тора инде менә. Әле ул сөйләгәндә, әйтәм, терлек азыгы культураларына барыбер әзерәк күбрәк тукталырга тиешләр булып чыга, чөнки киләсе елга безнең ел ярымлык терлек запасы да әзерләп куясы бар әле. Менә шуңа күрә анда тагын кимергә мөмкин мәйданнары да. Ә булай халыкның үзенә килгән вакытта менә без әйтә бит инде авыл туйдыра, авыл туйдыра шәһәр халкын дибез инде. Дөрестән дә менә хәзер 19-ында ярминкәләр башланып китә. Ә безнең менә монда Камьярбайда әйтеп китәр әйме, әфәнде. Авылда хәзер аның эшләргә кешесе калмады алмас. Шын-шынлап менә эш башлаган кешегә дә шул теплица ачып җибәрсен. Теплицадагы хезмәт бик зур хезмәт, мин аны беләм инде. Аның хәзер уңыш артыннан куыда менә 1 квадрат метрга 50-60 килограмм алу өчен дә нинди генә ашламалар кулланмыйлар. Әмма ләкин менә мин белгән теплица тутучылар мәҗбүрләр иде у Азия якларыннан кешеләр кайтып эшләтергә авылда эшләүче кешеләр. Шуңа шулаймы бу, Данил әфәндегә сүз бирик әле. Шуңа да шулаймы, ул проблема бармы менә кешеләрне эшләтү дип әйтик. Бүген гомумән бу мәсьәләгә ничек киләләр кешеләр? Без бу проблеманы беренчедән шифтик торак белән тәэмин итеп. Бүгенге көндә Майскиның үзенең торак жил комплекс бар. Анда бар балалар бакчасы, анда бар спорт комплексы, якында гына мәктәп.
Şuna göre min etredim büyük zor problemimiz de yok. Kup müdür var elbette. Peki, no, korkunç değildir. Kamer efendim, şuna da fermerlerinin bugün halini çekirken. Bir yaktan, indi elbette hazır şit illerine eğer de ıskartalar keseler iken, indi uzı bizim produkciyini yetiştiru üçün mümkünlükler aşıla kibik. Şuna da şulay mı bu? Anası dürüz, aşıla. Но әйтергә кирәк, 465 мең шахсел хуҗалык бүгенге көндә авылларда яшәй. И статистиканы алсак, 86% әйтик, яшелчәне алар үстерәләр, бәрәңгенә яшелчәне. Шуңа күрә ничек без аларга игътибар бирергә тиешбез. Шуңа күрә ул вот пока әйтик, шундый проблема туа. И аннан соң авылдан әйттеләр инде, ауылда кеше калмады дип. Ауылда кешене ничектер тытып калдырырга кирәк. Аларга эш бирергә кирәк, программалар кирәк, яхшы программаларны уздырырга. И аннан соң бүгенге көндә 21-нче ел узып китте бит инде. Вот без әйтик, подводить итек итокларына. Итоклар нәрсә әйтә? 51% валовый продукция фермерлар белән шахсел хуҗалыклар ниенен. Безнең передачада таяну ноктасы. Кемгә без таянырга тиешбез? Если шахсел хуҗалыклар җиткерә 86% яшелчәне. Шуңа күрә шул программаларын нитеп. Ә бу хәлне яхшыртмасмы соң? Менә бу хәлне ничек уйлыйсыз? Менә кайсы якка таба хәзер юнәлеш булачак? Чөнки барыбер инде кардиналь булмаса да, ниндидер үзгәрешләр һәм менә бу төп максатларны билгеләү үзгәрәчәк түгел. Үзгәрешләр ул булыр. Но бу вот ажиотажный спрос диябез бит инде. Ажиотажный спрос күтәрә хакны. Ягъни ул ажиотажный спрос булды. Ну, урысча әйткәндә, разбалансированность рынка. Николай. Но металны алсак 4 мәртәбә металның хакы мендә, строй материалын алсак 3 мәртәбә мендә, удобрениелар ладно безнең президента, министрда игътибар биреп, анда вложиться и тебе это ярдәм. Америкада яни ди ярдәм бар, һәм шулай ук инде әлеге үзгәрешләрне фәнни яктан ничек килә була? Бу хакта рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңғастыр телеканалында таяны нұқтасы тапшыруы. Бізге рекламынан соң Алимен Зүфар Исмағылев тәкеліп құшылды. Шулық фермерлер темысын давам еттіріміз. Ләкен фен яғынан да Рүстем әфенді біліш әсейді. Міне, бүгін, деп әйтек енді, сіздің ішенліктен енді өзгерішлер, хам, яңа өнәлішлер көріне ме, сезіле ме алар? Хам, шулайық түп иқтибар бет енді қазір өзі біздің жетіштіруге өнәлдірілсе, мұнда енді біздің нендей мүмкінліклер бар деген де сұрау туа. Elbette bizden yine İrik Efendi eğitip gitti. Mesela bir türlü kültürler boyunca bizden Tatarstan selekciyesi de, gümümen Rusya selekciyesi ilk ölem muhtaçlıkını tolusun şaka negatlendiriyor. Hem de kaybır kültürler boyunca, şu may kültürleri bulurga mümkün, hem de kukuruzu, bu şırakta kupmadır şeşi meydanların şitil, гибридлары, сортлары маңа қадар алып тұра еді. Екінші яқтан біздің Россияда бұл культураларының селекциясын алып бара тұрған башқа институтларда жетерлік. Шоңа көрі мен қалса, ол институтларының сорт гибридларына ықтияш артырдыр деп өлем, хәм аларының мейденлары көбірек болыр деп. Фән яғынан келгенде, әлбетті, бұл шырақта біз көшірге, әкірінгіне көшірге тиеш біз ғымымен андай күшуде бара көбірек дымны да сақтай тұрған, туфрақын да сақтай тұрған технологияларға ашламалар бойынша да аларына жетерлік көлемде қолланып, хәмде шолық қолланған ашламаларына яқшырақ өсімдіклер, бір түкілі культуралар қолланысын үшін шундай ішлер білен. Ғымымен технологияларына біздің институт та башқа фәнни текшіру институтлары да технологияларына яқшырту үстінде ішіне бір тұқтар сал бара.
Nisfar efendi, bugün indi biz biləbiz hele muğa kader bulgan şartlarda deyip eytik işlev bir türlüydü ol. Hazır mına sizden işçenlikte nerseler özgərəşək şulayıq? Min indi Ramina efendi etkenge basım yazıp etes kile min mina avulda turup, avulda hizmet etuşi kişi mina kubrak kurne. Şindan da avulda yeşerge, işlerge uşu başti kişi kalmadı digen söz indi. Dige, şuna kure min eytiridim ауыл хезмәтчеләренә менә без бит инде кармелислар дип әйтик урыш әйткәндә аларга ниндер айрым мөрәҗәгать белән айрым ни белән карарга кирәк чөнки менә хәзер без күрдек илдә нәсә бөтен караш та оказывается авыл хуҗалыгында нитә складларның бушавы кибетләрнең бушавы бит һәрбер продукция җитештерелә җирдә безгә карата фермерларга авыл хуҗалыгында эшләүчеләргә карата башка караш кирәк. Чөнки моңа кадәр булганда ничектер күпме генә ниләрдә выступать иткәндә Камил Мирзагә әйтте, что әйтергә кирәк бер агач, агачның бу җире үсте бик матур. Аның тамырына беркем дә зәрәт итмей. Аңа, оказывается, суда салырга кирәк, аны әзрәк тырмалап та алырга кирәк икән. Менә шул вакытта гына агач матур иттереп үсә. Аның тамыры булмаса, ул агач авырга да мөмкин. Шуңа күрә сез тагын бер мөһим мәсьәләне күтәрдегез, Камер әфәнде белән. Әйе, Камер әфәнде, менә шул авыл темасына. Әйе, әйтеп бетерим әле. Менә безгә моңарчы безнең майский хуҗалыгы турында сөйләделәр. Электр энергиясен үзләре җитештерәләр, дөрес, анысы да бар. Садиклар эшләп килә, балалар бакчасы, мәктәпләр дип. Безнең дә авылларда бар, мәктәпләр дә бар. Мәдәният йортларын бик матур итеп ремонтлап куйдылар. Әмма анда йөрүше юк, балалар әзәя хәзер. Хәзер монда менә Камер Мизага әйтер ул, безнең авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан да бик күп программалар эшли, ярдәм программалары. Алар үзләренең акчаларын тагалар инде аңа. Булар гына җитми минемчә. Икенче төрле авыл җиренә ташламаларны күбрәк ясарга кирәк. Безнең урбанизация бик көчле бара, 70-нче еллар артта калды хәзер. Шәһәр йота бит авылларны. Шуңа күрә авыл җиренә күбрәк ташламалар, менә алар юридик затлар шикелле түгел, физик затлар шикелле генә электр утына түләсеннәр. Бар бит инде аныйларны. Бүген моңа килешеп буламы, Камер әфәнде? Ничек уйлыйсыз? Гомумән, бу эшләрне бөтен ни белән килешәбез, монда сөйләгән ниләр белән дә. Но шул якка карасаң да, безнең шәхси авыл хуҗалыкларда, фермерский хозяйстволарда, икенче сельхозпредприятияларда эшләп бара. И шуны да әйтергә кирәк. Вот бар ул проблемалар. Проблемалар тагын туды шундый ситуация белән. Но ул проблема вот ул безнең эш. Нинди без үзгәртергә тиешбез ул эшне? Ничек үзгәртергә тиеш? Шул ук икенче программалар кирәк. И Рамил опять это әйтеп китте. Нигә соң без әйтәбез электр хакы нигә безнең кыйбат? Мәдәниятләрдә салабыз без, ике садикларда салабыз, халык нигә соң нидән авыллардан һаман китә? Урбанизация диябез дә, урбанизация гына монда түгел, кеше эшсез кала. Шуңа күрә кеше эшсез калмасын өчен кирәк яңа программалар ясарга. Но шул вакытта да шуны да әйтергә кирәк, кем безне тыңлый. Татарстан вот беренче юлдан бара продукциядан. Біз кайсы продукцияны шикәрен алсак, сөтен алсак, икенче регионнарга тапшырабыз біз, сатабыз өзебезнең нине. Шуңа күрә куркырга, что бездә продукция җитмәс. Анса кирәк түгелләр. Ирек әфәнде, бүген шуннан да шит илгә бәйлелек зурмы безнең гомумән? Әгәр дә менә шул ук бәлки процентлап аларга тырышып карасак, менә ничек дип әйтеп була? Шит илгә бәйле, шул ук барыбер техникага бәйлелек бар инде. Ашламалар дип әйттек, башка төрле факторларга. Андый бәйлелек зурмы? Әллә инде ул бигрәк тә безнең регион өчен әллә ни куркыныч түгелме? Бәйлелек бар, дөрестән дә бәйлелек бар. Техника буенча да безнең күргәнебезчә зур көчле тракторлар йөри кырларда. Ашламалар буенча безнең бәйлелек юк дип әйтер идек. Чөнки без үзебез шитлеге чыгарабыз, шул карбамид булсын, шул хәмиячен сидра, башка төрле номинованияларны. Орлыкчылык өлкәсендә берне кадәр бәйлелек бар. Орлыкчылык өлкәсендә бар, но шул вакытта безнең үзебезнең Рәсәй жетиштирген урлуктар да бар. Алыштырга мүмкинлик бар бүгүнкү күндө. Неге алыштырылачак да инде? Ошол ул алыштырылачак айна самом деле. Бүгүнкү күндө бизнес деп айтканда, алар нацелены на товарность. Шул шикен шишендер урлугун алып карасак да, биз Россия урлуктарын көп мөнө тагдим этип карадык.
нәрсәсәләр ашап үтмей. Нәрсәсәләр ашап үтмей. Ну, әзген шулык вакытта алар арзадырак та. Әзгенә товарность, технологический яктан Европа орлыклары бүгенге көндә әзме күп мөстенрәк. Bunu uzgartır için Yüksel Efe Nesersler gerek. Şundan da biz üstüne gidiyoruz. Belki bu bizden indi ortak beylenu gülendir. Çünkü şuluk bizim indi etiklikken şahsi kucalıklar bugün Yaşar'ın batını tutuyor. Oğulda da indi hatta sıyırda tutmuyorlar indi. Berengi oturttuğunu da kim ettiler indi Yaşar'ın batını tutuyor. Çünkü biz ekrinlep şu oğul kucalığına indi basımını kim ettik kibik. Maksus işlengen kibik bulup çıktı indi bu. Çünkü şuluk sütünü satıp alı kulayarak da beytiler. İşi meşakati ezrek digen fikirde. Buna kumumen hazır bizden yanlış fikirli yere barmasın ki bizge. Min aldığı eğitimcilerin fikirlerine koşulam, evet, dürüst fikirler. Nasıl beylik degenden, o beylilik birinci karağımda yok da kevek, evet. Mena şuluk mineral aşamalar boyunca, şuluk yağılık maylı materyaller boyunca, barsı da özü de yetiştirilir. No, anı satıp alın mümkünçilikleri yok, tavar yetiştirilerinin. Bugünküsünde 60%'a kıymetlendi mineral aşamaların beyesi, evet. O bit mineral aşlama, o bit yerinin ondarışılığının tüp negizi. Organik aşamalarını kullanır için küp kulemde yağlı maylı materyallerin israf etmeye gerek. Onların beyleri tağın da arttı. Mine özü biz yetiştirmek için iki tapır kimetirge bulabit. Mine şunday situasiyonun ikisinde ayıbit. Bu bit, mının için bir neşte gerek tügül. Yani mesela şu yağlı maylı materyallerin yetiştirişlerine subsidiyasıysan, yaki satıp alışçılarına. Hükümet onu karıga deyiş, kosiyaktan neticeli bulga deyiş ol. Mineral aşamalı yetiştirişçiler, onlarga hazır tege şekiller bir satıp almaya yaşayacaklar, evet. Onlar özleri bırlarga deyiş, bizden tavar yetiştirişçilerge yüzleri bilen. Ondan sonra ikinci ışırak, seleksiye ırlıkçılık deyiz, evet. Seleksiye nesil neler tege uzakları deyiz. Onlar eyi sonra iki yılda 35 yerde Rusya'da uyuşturuldu. Әмме дә ләкин шулык сортны, шулык гибридны чыгарыр өчен 10 ел вакыт кирәк. Ә шул селекция үзәген төзер өчен менә монда ябык яшелчә үстерү буенча, ябык грунтта яшелчә үстерү буенча сүз бар да бит әле. Без 100% кызганыч каршы бәйлеккә калдык шит ил ырлыкларына. Ни өчен шулай бу, Рустам әфәнде? Буны башкарып буламы? Ни өчен хәзер генә уйлый башладык икән без моның турында? Әле моның турында уйлау бара, ләкин гамәлгә һәм шул барлык кошыруга авыр булдымы? Моның турында İlk alimleri, onlar özlerinin işlerini bir vaxta da tutatkanları yok. Bizim tübək kineti bu başka tübəklerde de. Bunda kubrak şit il kampanyalarının, satışı kampanyalarının, özlerinin no, rınıkta, bazarda adibiyatıgında özlerinin işler agresif rak tutu. Birinci işçiden öz işin işledi. İkinci işçiden onların marketing diye birileri bütünleri başka şey işte bizim şey. No, eğitirge kereginde onlardağı teknolojiler alğa kitiş boyunca biraz gına bine 90'ıncı yıllarda fenge ihtibar biraz kimigen vakıtta onlar kirisinçe arttırıp alğa taba atlap biraz ezgine bizden alda varalar. Elbette biz eğer de ne güzel şey etti 35 uzak barlı kakitlerinde birisi onların bizden institut bazısında eğer de fenge ihtibarını biraz arttırıp galimlerge ihtibarını arttırıp teknolojik hem teknik yaktan priborlar yağından yakşırtıp jiberip bulsa bu meselene şu yakın 10 yıllıkta mene kalsa bik üske kütüyorum. Kısa şakına kamerafında beyler nerse kütüye hazır. Bizim tabi şurada gören emine bolga tava beyler bilen sizin forazda bunca nerse bulaşak. Orta şak mı alır, nerse de şak olaşak. No, eğitirge kirek min ot eğitiler. Kimdir yizi bilen, ikinci yizi bilen karar bizden işke deyip. No, rınık digeş, biz eğite biz dabavlenin istoymuz diye biz, выручки diye biz. Şuna küre alar, karamıyorlar nalaga. Biz de istoryada da bizga ko'p munojaat keltira. Shunga ko'ra haqlar turunda aytirga kerak. Haqlarini bu ishroqda ajrak tutib qolarga kerak. Bunda silab ketdilar endi nega haq ortdi? Biz de aptiradik nega haq ortdi? Ağaçlar da özü bizde öse, temir de özü bizde haqlar ortdi. Shul temirge qaratıp, udabreniyalarga aytıp qaratıp biz nida ishleymiz, yerda ishleymiz. Bizga shuluk горючий смазочный материаллар аларга керек, удобрениялар аларга керек. Анын да вот айтып кеттилер, биз да билип турабыз 60% кахаклар арткан. Нинди акчагасың биз ул
удобрениеларын алырга тиешбиз. Шуңа күрә барыбер ахыр чиктә инде барыбер тиң шуңа күрәчәк һәм бәяләр. Нәтиҗә ясап әйтсәк, менә республиканы Рамил азык-төлек белән тәэмин итү нәрсә таян тасылып тора бүген. Азык белән төлек белән тәэмин итү безнең тәэмин ителер. Менә ирек тәйтер безнең шәшеләсе мәйданнарда үзебезне үзебез туендырлык, әмма ләкин менә шушы бәяләр алар арташак. Ни өчен арташак? Әгәр дә монополистларның нидер аларга шик куенбаса, mana bizning tutila turgan shig'imlarning yetishtira turgan suvliq oshlama yog'uliqlar bayalar ortashaq chunki har kim o'zining shig'imlarini hisoblay. Qitliq bo'lar deb hisoblamayman men, bayalar ortashaq. Dirustanda kibitlarda hali kishtalarning bo'sh bo'lovi ul oziq-tilik yo'q degan so'z tugul. Kelajakda mana bu shovshuni tudirmisha, endi hali panikaga berilmasak degan tilakda savollashamiz. Isanlikda ko'rishirga yasin.